Бу елның күңелле вакыйгалары. Шушы көннәрдә Апас районының Тәүгелде авылында яшәүче Фәхимә апа Салаватуллина үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Яшьтән хезмәт белән чыныгып үскән Фәхимә апа эшләгән елларын күркәм истәлекләр белән сагынып искә ала. Бүгенге тормышына да шөкер итеп яши ул. Сөенечле мизгелләр алдагы язмада. Хәтергә нык, сүзгә тапкыр, җыйнак кына чын татар әбисе Тәүгелдедә яшәүче Фәхимә Салаватуллинага 90 яшь. Бәйрәмегез белән. Рәхмәт, Алла рәхмәт итсен. Фәхимә әбинең туып үскән ягы Актаныш районы, яшьтән үк хезмәт авырлыкларында ятимлекне дә кичерә ул. 12 яшендә әнисез кала. Ул вакытта кечкенәләренә ни бары 5 яшь була. Сәфәр урманнары калын булса да кирдек. Эзелеп ашыйсылар килде. Шулай булса да түздек дип. Миңа бик авыр булды ул. Фәхимә ханым Салаватуллина ире Фәрит әфәнде белән 59 ел яши. Кайнанасын кадерләп, хөрмәтләп, 28 ел бергә гомер итә. Бу гаилә 5 бала тәрбияләп үстерә. Фәхимә әби илгә матурлык, батырлык өләшүче улларына, кызларына дөрес тәрбия биргән. Әни каршала, озатып куя. Улым кайттыгызмы? Ничек хәлләрегез? Безнең карта әбиебез дә 87 яшенә хәтлегенә яшәгән. Әни әйтә, мин аны мунчага күтәреп барадырым. Эй, кызыкаем, син дә шул минем яшькә җитсәң ярар иде дип әйтәдер иде. Әни, утны сүндермичә, шушы бала без тәгәрәп үскән инең озак яшә. Бишесе дә мине тигез итеп карадылар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Яни син аныкы, улыш аныкы, бу эш минеке дип эш бүлмәделәр. Фәхимә әбинең хезмәте кешеләрне тормышны яратуына сокланырлык, озын гомерле булуының сере дә нәкъ менә шунда кебек. Алия Галиуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы.